Район газетасының бірінші саны 1930 елда дөнья күрә. Тиздән ул үзенең 90 еллыгын билгеләп үтә. Шушы вакыт эчендә газетабыз бик күп вакыйгаларны үз иченә алды. Сугыш чорында тылдагыларның яшәешен чагылдырды. Сугыштан соң илне торгызу буенча эш барышы турында җиткереп барды. Совет чорындагы мотор мизгелләрне тасвирлады, проблемаларны күтәрде. Аларны шишу юлларын табарга тырышты. Алдынгылар үрнәк кешеләр турында язды. Атнага 2 тапкыр чыккан район газетасын электә көтеп алдылар. Хәзер дә яратып укыйлар. Өлкәннәр дә, яшьләр дә, авыл хезмәтчәннәре дә, шәһәр халкы да, балалар да. Һәрберсе безнең газетада үзләренә кирәкле мәгълүмат таба ала. Арча хәбәрләре ул безнең үзебез яши торган районыбызның, шәһәребезнең тормыш агымын, авыл хуҗалыгы дибез әйтмә, төзелеше, мәдәнияты, мәгарифе, спорт өлкәсеме, бөтенесендә аларның уңышларын, проблемаларын, шушы үзебез белән янәшә яши торган, эшли торган кешеләрнең хезмәтен яктыртып бара торган, матур итеп яктыртып бара торган газета. Арча хәбәрләрендә яхшылыкларына түгел, анда тискәре яклар булса да, менә безнең Свердлов урамында бер парк бар иде, ташланып хәлдә иде. Газета чыгарганнан соң минем күңелем түзмәде. Без кешеләр белән сөйләшеп, ул паркны яңарттык. Бүгенге көндә парк менә шушы хәлдә. Бик яратып укыйбыз, бәйрәм безгә. Менә шул Арча хәбәрләрен укыштырып, карап, электә яхшы гәзит булды инде ул. Хәзердә килеп тора безгә. Аннан аерылган юк, барабыз дөнья хәлләрен белешеп. Газетабыз матбугат чаралары арасында үткәрелгән республика бәйгеләрендә дә күп тапкырлар җиңеп чыкты. Татмедианың легендар бренды бәйгесендә, легендар газета номинациясында беренче урынны алды. Бу җиңү үзе күп нәрсәне аңлата. Аның халык белән бергә атлавы, районыбыз халкы мәнфәгатьләрен кайгыртуы, аларның проблемаларын күз алдында тотып, шишу юлларын табарга тырышуы турында сөйли. Хөрмәтле район газетасын яратып укучылар, даими алдырып баручылар, 90 ел дәвамында бер сукмактан атладык, шатландык, борчылдык, эшләдек, җиңдек. Алда да юлларыбыз аерылмасын иде.